Себердә эшләүче Башкортстан ватандашы Ирек Мәксүтов үзенең тыуган Елайыр районы Балапан авылында иске адбарларда төзекләндереп эш урындары булдырган. Авыл халкы уны хәзер инде модага ингән һүз инвестор дип түгел, үзебезнең егет дип кенә ибәрә. Совет усурыннан калган комплекста кайтанан эш кайнай. Егетләр эш аскайна шул. Монда килеп эшкә урынлаштым да шул эшләп йөрим. Эшемә канәгатьмен. Түләйләр вакытында. Үзебезнең егет башлангыч мәктәптә лә төзекләндерергә ярдәм иткән. Бер нисә ел буш торган мәктәптә лә хәзер балалар тавышы тынмай. Укучылар ситкә йөреп укымай. Безнең мәктәп бер ел туктап торгайны. Быелгы елда улар безгә ярдәм итеп, мәктәп кире асып эшләп китте инде. Космический ремонт эшләргә краска, шундай нәмәләр алып бирделәр. Шуны менә безнең отопление юнәтеп ебәрделәр. Утын ягынан да ярдәм күрсәттеләр һәм төрле байрамнарга безгә финансирование итәләр. Ирек Мәксүтовтың агаһы Бүләк Аптиков хуҗалыкта идарасы вазифаһын башкара. Яңрак кына улар токымлы 40 баш мал һатып алган һәм авылдан 11 кешене эш урыны менән тәэмин иткән. Үзебез эшләп йөрик. Кеше рәхәтен күреп йөрүен тиеп. Эштән авыл бетмәһен тиеп тырышабыз. Хуҗалык җитәкчелеге тистәләгән харык, йылкы, трактор, тагылма инвентарь һатып алган. Басучылык менән шөгыльләнү өчен хөренте йер, ә малсылык өчен 765 гектар көтүлек һәм 480 гектар бесәнлек тә куртымга бирелгән. Юнселдәр киләчәктә күрше авыллардагы буш фермаларда ла куртымга алып, төзекләндереп, малдар һанын 600-700 башка җиткерергә уйлый. Был иһә тагыла өстәмә хезмәт урындары дигән һүз. Ремонт эшләр бит. Хәзер менә кыекта алмаштырып бит, щитовой колокол по новой технологии эшләр бит. И по новой технологии монда заливать итеп, бүлеп заливать итеп, монда бәйһез малды турып бит инде. Себердә эшләүче егет киләчәктә балаларны үз исәбенә укытып, уларны хуҗалыкка белгес итеп кайтарырга йыена. Һуңгы мәгълүматлар буенча Себер тарафтарында Башкортстандан әле 200 мең самаһы кеше эшләй.